Xayrli kun оқучылар. Biz бүгін компьютерның программ тәминаты, систем программ тәминат һәм программалау системалары турында сөйләшәбез. Заманча персонал компьютерларның мөмкинлекләре шуның кадәр зур ки, аны эштә, укуда, көнкүрештә кулланучылар саны торган сайын арта гына бара. Заманча компьютерның иң мөһим үзлеге аның кулланучыга карата дустанә булуы. Кешенең компьютер белән аралашуы гади, күрсәтмәле һәм аңлаешлыга әйләнде. Компьютер кулланучыга теге яки бу очракта нишләргә кирәген үзе әйтә, катлаулы хәлләрдән чыгу юлларын күрсәтә. Моны исә программ тәэминат башкара. Әйдәгез, кеше һәм компьютер арасындагы охшашлыктан файдаланып фикер йөртик. Яңа туган бала берни дә белми һәм бер нәрсә дә эшли алмый диярлек. Белем һәм күнекмәләргә үсү, белем алу процессында информацияны үзенең хәтеренә туплап ия була. Заводта микросхемалар, үткәргечләр һәм башкалардан җыелган компьютер яңа туган балага охшаган. Компьютер хәтеренә программ тәэминат йөкләү баланы укыту процессына охшаган дип әйтергә мөмкин. Программ тәэминат программистлар тарафыннан ясала. Компьютер озак вакытлы хәтер җайланмаларында саклана торган барлык программалар җыелмасы программа тәэминаты, программны обеспечение тәшкил итә. Компьютерның программ тәэминаты даими рәвештә тулыландырыла, камилләштерелә. Заманча персонал компьютерда урнаштырылган программаларның бәясе еш кына аның техник җайланмалары бәясеннән кыйммәтрәк була. Заманча программ тәэминат эшләү программистлардан югары квалификация таләп итә. Компьютерның программ тәэминатында шундый өлеш бар, компьютерда аннан башка берни дә эшли алмый. Ул систем программ тәэминат дип атала. Систем программ тәэминатның төп элементы булып операцион система Windows һәм Linux тора. Сатып алучы систем программ тәэминаты куелган компьютер сатып ала, аның компьютер эше өчен мөһимлеге хәтер яисә процессорныкыннан ким түгел. Систем программ тәэминатыннан тыш компьютерның программ тәэминаты составына гамәли программалар һәм программалау системалары керә. Компьютерның программ тәэминаты, систем программ тәэминат, гамәли программ тәэминат, программалар системаларына бүленә. Систем программ тәэминаты һәм программалау системалары турында сүз соңрак булачак. Хәзер гамәли программ тәэминаты белән танышырбыз. Кулланучыга үзенең информацион мәсьәләләрен программаламыйча гына чишәргә мөмкинлек бирүче программалар гамәли программалар дип атала. Бу гамәли программа тәэминат составын сез экранда күрә аласыз. Операцион система белән бер комплектта гадәттә гомум кулланышлы гамәли программалар җыелмасы да куела. Windows'та стандарт программалар төркеме, гади текст һәм графика редакторлары, калькулятор һәм башкалар, электрон почта программалары һәм интернет-браузер. Гомум кулланышлы программалар исәбенә шулай ук офис, мультимедиа һәм күңел ачу программаларын да кертергә мөмкин. Linux'та андый программалар вазифаларына карап төркемнәргә бүленгән. Офис программалары. Кагыйдә буларак кулланучы компьютер алганда аңа офис программалар пакетын куя. Андый программаларга текст процессорлары текст документлары белән эш өчен, практикада киң таралган таблицалы исәп-хисап башкару өчен кулланыла торган таблица процессорлары. Презентация халык алдында чыгыш ясауда кулланыла торган демонстрацион видеоряд төзү программалары, катлаулы булмаган мәгълүмат базасы белән идарә итү программалары керә. Мультимедиа программалары бу сурәт һәм тавыш белән эш өчен тәкъдим ителә торган гомум кулланыш программалары. Аларга рәсем ясарга, фотоларны эшкәртергә, фотомонтаж ясарга мөмкинлек бирүче график редакторлар керә. Тавыш һәм сурәтләрне уйнатырга мөмкинлек бирүче программалар экранга сурәт чыгарырга, музыкаль язма тыңларга, видеофильм карарга мөмкинлек бирә. Кагыйдә буларак компьютерда тавыш эшкәртү белән махсус программ пакетлар файдаланылып, белгечләр шөгыльләнә. Күңел ачу программалары күп кенә кулланучылар компьютер белән аралашуны компьютер уеннарыннан башлый. Профессиональ программалар бу махсус билгеләнешле гамәли программалар. Һөнәри эшчәнлек кораллары. Мәсәлән, бухгалтер программалары бухгалтериядә хезмәт хакын башка исәп-хисапларны автомат рәвештә башкару өчен кулланыла. Автоматлаштырылган проектлау системалары конструкторлар тарафыннан төрле техник җайланмалар проектларын эшләгәндә файдаланыла.
Катлаулы математик мәсьәләләр чишәргә мөмкинлек бирүче программалардан галимнәр һәм инженерлар файдалана. Эксперт системалары табибка авыруга диагноз куярга ярдәм итә һәм башкалар. Белем бирү программалары бу шулай ук махсус вазифалы программалар. Аларга электрон дәреслекләр, тренажерлар керә. Яшь кына укыту максатларында уен формасы кулланыла. Бу кече яшьтәге балалар өчен аеруча нәтиҗәле санала. Систем программ тәэминатка операцион системадан башка күп кенә хезмәт күрсәтү сервис программаларын кертергә мөмкин. Мәсәлән, бу дискларга хезмәт күрсәтү программалары, дисктагы файлларны тыгызлау, компьютер вирусларына каршы көрәш һәм башка бик күп төрле программалар. Компьютер вирусы дип компьютердагы мәгълүматка зарар китерергә сәләтле яисә аны сафтан чыгара торган зарарлы программ кодны атыйлар. Вирусларны төп таратучылар булып, лицензиясез программ тәэминат, очраклы чыганаклардан алынган файллар, шулай ук глобаль интернет шелтәре тора. Компьютер вирусларына каршы антивирус программалар төзү белән белгечләр шөгыльләнә. Систем һәм гамәли программ тәэминатыннан тыш, программ тәэминатының тагын бер төре бар. Ул программалау системалары дип атала. Программалау системасы программалау телләренең берсендә эшләү өчен билгеләнгән инструменталь чаралар комплексы. Программалау системалары белән программистлар эшли. Алар компьютер программалары төзи. Программалау телләре бик күп төрле, мәсәлән, Pascal, Basic, C һәм башкалар. Шушы телләрдә программист программалар яза, ә программалау системалары ярдәмендә аларны компьютерга кертә, көйли, сыный, башкара. Укучылар, без бүген программ тәэминаты һәм аларның типларын белдек. Шулай ук гамәли программа, мультимедиа күңел ачу, профессиональ белем бирү сервис программалары турында да сөйләштек. Шуның белән укучылар, темабызның теория өлеше тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.